Яшлык спорт мектебе бузунда иң кичкене хоккейчи командалары 25 февральдан 27-сине кадар бирде ватанны саклоочулар күнүнө багышланган ярыштар барды. Анда барлыгы 6 команда күч сынашты. Булар Түбән Камынын Нефтехимик 1 һәм 2 командалары, Әлмәтнең Нефтчесе, Туймазы шәһәреннән Дивон 1 һәм 2 хоккейчилары һәм Хужалар Зәйнең яшлык командасы уенчылары. В этом году уже стало традицией. Мы период проведения вот этого праздника, посвященного Дню защитника Отечества, приглашаем сильнейшие команды Республики Татарстан. Среди них, конечно, в первую очередь это является команда Нижнекамск, Нефтехимик и нефтяник город Альметьевск. И стали нашими союзниками в этом вопросе команда Дивон города Туймазы. Әлеге ярышлар март азагында Зейбызында узачак хоккей федерациясы призына булган турнирға әзірлік болып тұрашак. Онда 2008 жылда туған спортшылар қатнашырға тиеш. Ора ярақлығына қорамастан ойындарға Туймазы шәһәре командасы да келерге есепләй. Во-первых, голод на игры, наверное. Во-вторых, как бы любая команда должна выигрывать на выезде, показывать свои силы на выезде, а не только дома побеждать. Поэтому как бы мы приехали сюда, к вам в Татарию, получать опыт. Үш күн дәвам иткән киеренке уеннар иң көчлеләрне ашыклады. Призлы эшлеккә керүчеләр арасында кызганыш Зей командасы юк. Өченче урында Түбән Каманың Нефтехимик икенчесе булды. Икенче урынга Туймазының Дивон 1 чыкты. Мәртәбәле беренчелекне Түбән Кама шәһәренең Нефтехимик 1 яулады.